Сіз Шаян ТВ телеканалын қарайсыз һәм көшірмәскә бір зур сәбәп ол да болса бізде түйме тапшыру. Эфирда мин Рузәл Әхмәдиев һәм біз башларға әзірбіз. Біз ғәдәттә бірінші қарашқа бірде бәйлі болмаған оқиғалар һәм фактлар арасында түрлі логик элемтәләр урнаштырабыз. Әлбәттә, һәр сұрау ол музыка белән бәйле. Һәм яхшы кәйф, музыкаль эрудиция безнең тапшыруда җиңәргә булышачак. Без башлыйбыз. Әлбәттә, тапшырубызда командалар бар, көндәшләр бар, ләкин алар тормышта дуслар диделәр. Хәзер без тикшереп карашакбыз. Безнең тапшыру аларның дуслыгын җибәрмәстер дип, киресенчә ныгыттыр дип ышанып калабыз. Беренче команда белән танышабыз. Ул да булса, бездә бүген айруча йолдызлы чыгарылыш, чөнки бездә кунакта юморист, шоумен, жырчы, биючі, алып баручы бармаклар бітті. Үзенчәлекле жанрлар артисты Данир Сабиров һәм инде аның бармакларны ягына башлыйм. Гимнастка, блогер, модель кызы Мариям Сабирова. Каршы булмасагыз, бу команда белән дә таныштырып китәбез. Сез инде бик әйбәт белсәгез дә, тамашачылар да сезне бик әйбәт белсә дә, ләкин мин шулай ук санап китәм. Театр һәм кино дубляж артисты Гүзәл Сибгатуллина һәм аның улы жырчы, конференция, театр һәм кино артисты. Шулаймы? Интернет видеолар белән миллионлаган караулар җыйган Арслан Сибгатуллин. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Экранда чыккан рәсемнәргә карап, җырның исемен белергә кирәк булачак. Беләсез икән, түймәгә басасыз, кайсыгыз басса да ярый. Кем беренче баса, шуннардан сорыйбыз, дөрес булса 1 балл. Карыйбыз. Сезнең команда? Әйе, Сабировлар гаиләсе. Тукта, Мариям, син бастың бит, әйме беренче бул? Юк, әйе, бастым. Ага. Кояшка үрелеп, кызара шияләрме? Сез икәү бәхетле дия. Мин кояш белән шияне күрү белән сразу бастым. Менә кыз бит инде үрелүгә керәбез инде. Йога белән шөгыльләнә, әйе? Ага. Кояшка үрелеп, кызара шияләр. Сез икәү бәхетле дияләр. Мында мин айырмада сизмәдем. Дөрес җавап белән Данирның җырлаган арасында. Фәрид дөрес җавап, шияләр җыры Габделфәт Сафин башкаруында. Икенче сорауны карыйбыз. Бик тә гади сорау. Ойли замана үтеп бара. Ойли замана үтеп бара. Менә минемчә ниндидер Атасы җырын танымады. Ниндидер әйме сәйрәк хисләр әйме. Бер яктан үзеңнең җырыңны белмәве әзрәк гарьләндерә, икенче яктан кыз дигән зат әлеге җырны белү, әтисенең җырын белү нидер горурлык исти. Мариям, син бу кешене кайдан белдең? Менә заман язылган бит. Син осына игътибар иттең менә. Мәтем каралы. Ау Брюс Ли. Ау Брюс Лине беләм икән дип уйлап куйдым. Кем ул? Брюс Лине белмисеңме? Брюс Ли. Брюс Ли. Мордовияның халык артисты. Шаярам кызым, шаярам. Афәрин сиңа, Мариям. Афәрин. Дәвам. Без шаккатып утырабыз. Сыкланып утырабыз. Сыкланып утырабыз, Монда карагыз, әйе. безнең бу бит ярыш. Бу бит бәйге, монда сыкланырга кирәк түгел. Монда Хәзер без әзер әйдәгез итеп, булай әйтик хәзер. разминка ясыйбыз. Сез генә түгел, алар сезгә сыклансыннар. Карыйбыз, безнең тагын бер сорау калды. Әлеге турда киләсе сорау. Әгәр кнопкага бассагыз, фикерләр кайчак килергә дә мөмкин. Нәрсәләр күрәбез монда? Иң яхшы көн афиша чәчкәнеке. Таң ата. Ак күлмәк кигән кыз. Күлмәгем, Ак күлмәк. ак күлмәгем. Бер киюдә паралар.
Тагын Габделфат Сафин. Әйе. Аха. Туй күлмәге кигән кыздар. Ансыда туры килә. Үләр беләк түгел. Туй күлмәгә кигән, туй күлмәгә кигән. Яшьлек дигән бит тукталышның исеме яшьлек дип дөрес күрәмме мин? Яшьлек. Аллага шөкер. Яшьлек. Бу нинди агач дип сорасагыз, әйдәгез, әйтим инде. Алмагач? Юк. Юк инде. Бу Бу? шымырт. Шымырт Шымырт агачы. чәчәге. Шымырт чәчәге. Акш. Хәзер. Шымыр. Нәрсәлем? Siz якын дип. Әлфия мисал түгел инде. Кем хәтерләтеп ямлы май кишен. Кишен. Шымырт чәчәк аткан тугайда йөргән идек икәү нур кишеп. Юк. Яшьлек. Пожалуйста, түгелме? Кнопкага басып әйдәгез, уйлап карыйк әле. Үзәк баста уйлыйбыз бергә. Әйдә. Әйдәгез, басыгыз. Аха. Хәзер. Ок, шымырт булды. Ак шымыртая янай. Монда ок шымырт. Юк, ничек? Минем шырты Сине күргәндә бу шымырта, ахыздыра сары кыш. Дөрес. Юк. Юк. Раяз фасихасын түгелме? Әйдәгез. Шымырта. Ок шымыртта япак күлмәк. Син киеп килгән идең. Метроларга утырышып, шешкәнең концертына барган идең. Юк, менә сүзләрен хәтерләм, шул ак шымырта. Нияз Валиев язган җыр икәнне беләмме? Шул җыр булса инде. Анда чәчкә яшьлек тукталышы таңга тубармысың әле? Менә ак шымырта гына шул истәдең. Әйдәгез, менә булай әйтәбез. Моны айрым җырчы җырламый, моны группа җырлый. Группа җырлый. Төркем. Казан Төркем. егетләре. Басыйк, әйдәгез. Тагын бер мөмкинлек. Казан Егетләре. Хәзер. Ак шымырт чәчкә. Шешкә. Ата яшьлеккә алып кайта. Так, якында син. Ак яшьлеккә алып кайта. Ак шымырт чәчәк ата. Яшьлеккә алып кайтасы кем әле? Яшьлеккә Алып кайта. Асы шунсы гына бар. Тегесе бит аның башка төрләргәнсе. Димәк, җавап кабул иттек. Сездән дә кабул иттек. Сез бик якын идегез. Әлбәттә, татар халкында шымырт турында да җырлар бик күп. Яшьлек турында әйткән дә юк. Инде Казан егетләре бераз гына башка төрлерәк җырны җырлый. Менә бу җырны. Яш язган җырны бу. Yok değil nasıl? Матур җыр, ләкин без әйткәннәр, ләкин ул яңа җыр, без баллы кешеләр, безнең яңа җырлар тыңларга вакыт юк дип әйтмәкче буласыз. Аңладым. Ишеткән бар инде. Аңладым. Әйе. 2-0 әлегә исәп. Бу турдан соң без киләсе турга күчәбез. Интернетта бөтен сорауларга да җавап табып була. Кайчак җырның эчтәлеген генә яза башлыйсың да, ул сиңа нинди җыр кирәк икәнен чыгарачак. Ләкин кызганычка каршы татар телендә андый Google'ларда, Яндексларда андый нәрсә юк. Шуңа күрә без инде сезгә мәртәбәле кунакларыбызга мөрәҗәгать итәбез, безгә ярдәм итсен өчен. Димәк, без сезгә аңлатуны, әлеге җырның эчтәлеген якынча тыңлатачакбыз һәм инде сез әлеге нинди җыр икәнен аңлап алып, тиз төймәләргә басырга тиеш буласыз. Әзер булсагыз, башлыйбыз. Окей, генә. Бер җырны искә төшерә алмыйм. Анда бер егет тә түгел буга инде ул. Ират дип алыйк. Кемнедер үзелеп көтә, шуңа гомерем буе көтәм ди. Шул җырны тыңлаганда йөрәгем авырта башлый. Күз алдына гына китерик. Көтә, эчәсе шәйи дә тәмсезләнеп беткән. Опа, әзгин. Салават Фәтхетдиновның җыры. Әйе. Аның җырлары күп. Әйе, хәзер әйтәм, өстәлдә салкын чынаяк. Гомерем шулай узармы гел сине генә көтеп. Ялгызым өстәл янында суга шәйләр эчә. Хәзер шул ук версия, ләкин Салават абыйның тавышы белән.
Ömrüm şulay uzarıma gel, seni güne kütüp, yalğızım üstel yanında sıvdığa şeyler işin. Sıra boyunca bir cevap tabıldı. Şeyi sıvınıp bitken. Bir cevap efendim, bir yanol alğa çıgalar. İkinci kompozitsiya. Okey Gülgüne. Okey Gülgüne. Bir күнде bir bit мың суығына жыр тыңладым. Есіміңді еске түсіре алмаймын. Құш турында енді ол. Сандуғаш түгел, көршілер турында түгел, әлі тағын нәрсесі енді бір ұзын аяқ құш енді шында. Жыршысы да шул құш сыман ялғыз, мені одаштырмады. Елаған едім шул жырны тыңлай. Шул жырның есіміңді айтшы. Uzun ayaklı kış. Tırna. Mine... Tırnalar. Tırnalar. Gitmegiz bırılığı. Tekşirşisi da yalğız deydi. Yalğız. Yalğızlı turmuşta da yalğız mı deydi? Yok жырдағына. Қоядыр теге Булат Нигматуллиннің ішқылығы тұта başladı. Жырдағына mı ol yalğız? Жырда ялғыз. Жырда. Асаф Алиев жыр түгіл. Havalarda tırna tavuşları. Basıydı. Ey bası кейді. Kuşlarda da kişi yazmışları. Tırnalar болды, havalarda tırna tavuşları. Bir, iki, üç, Firdus Simаев ижатынан. Дұрыс жауап найдагыз тыңлайық. Sizde sıra boyunca bir cevap tabıldı. Zinhar adaştırma. Nihaleti miken. Ölmüşsün bunların. Біздің тағын бір жыр бар. Әліге бірген олесе. Тыңлайбыз. Окей, Гүлгүнем. Кеше дискетікте бір жыр қойдылар. Біз оңа рәхәтләніп бейдік, оны бір қыз башқара. Исім әлі Лилия, әлі Лейла енді. Құялғыш айтам, татар исімі түгілі өзі татар қызы болса да. Жыры да русшалы, татаршалы бір юлында малайды, бір юлында принц. Стоп. Малай на белом барсе, малай на белом барсе. Оның исімі Лейна. Leyne. Leyne. Sizde sıra boyunca bir cevap tabıldı. Малай на белом барсе, малай на белом барсе. Бұлай түрге керек. Кажется мне принцем на коне, малай на белом Барсе. Бunda Meryem Kuzete başladı. Morinde de refleks mi şunday? Сөзіме шаққатып отырам. Ондай жырлар білем екен. Шулай ма? Міне бит нешік бола. Бірінші турда бірінші командалға кетсе, екінші турда енді екінші командалар білен тегізлеші. Хәм исеп әліге 2-2, хәм біз сыңғы турға яқынлаштық. Анда міне қызық, дәхшәтлі күреш болашақ. Келесі сыңғы тур аңла мені деп атала, біз аны деп әйтәбіз. Шуңа күрә мында енді біз хәзір командалардың бір-бірсін нешік аңлауын текшірешек біз. Һәм енді алар командада эшли беләләр микән, юк микән, хәзер текшереп караячак біз. Команданың өлкән агзасы колакчаннар кия, һәм енді кичкенәсе бала кешесе, ул да булса экранда барлыкка килгән җыр исемнәрен аңлатырга тиеш булачак. Әлегә исәп 2-2, менә хәзер кызык булачак. Беренче булып сездән башлыйбыз. Һәм енді безнең колакчаннарны Güzel kiye. Arslan. Vakit başlana 1, 2, 3. Sanduğaş kügerşen. Sanduğaş kügerşen. Sanduğaş kügerşen. Altın alma. Altın alma. Aha. 2. Kul çatır. Kul çatır. Kul şatır. 3. Tal börüsü. Talpınsın. Nişek? Talbörüsü. Talbırısı. Ak kalfak. Alfa.
Колпак. Ак қалфақ. Алтын колпак. Ак қалфақ. Алтын. Ак шабата тула ойық. Шабата туры келе. Вақыт. Әфәрин сізге дүрт жауап 1 минут ішінде ол бик әйбәт. Демек сізде дүрттен де кем білерге керек, мені көбірек білерге керек болашақ. Құлақшындарына кие аласыз. Тыңла мені жын қарашы. Ишет мені. Әзір ме, Мариям? Демек, музыка кетті. Әзір уақытта баштана. 3, 2, 1. Min. Biz. Min. Oval. Aydan dedim oval. Oval. Balası. Бар. Min oğul balası. İkincisi. Koriye. Goyle. Aliye. Keriye. Allariye. Seriye. Karıştırması kızım ben seni barılar işetmeyin. Beyrem. Bugün. 3. Turnalar. Turnalar. Kul şatır. Kulşatır. Әфәрин сізге де. Бұл турда да командалар бір тегіз болдылар. 4 бал бұл яқта һәм 4 жауап икенші яқта. Демек, біз енді қазір нәтижелерге көшеміз. Тапшыруыбыз ақырына яқынлашты. Нәтижелерге келгенде бүгін бір кімді жеңмеді. Чөнки бүгін дуслық жеңді. Алар Данир белән Гүзәл бергә оқығаннар булып чыкты. Мариям белән Арыслан гомумән дуслар бер проектларга, Мәскәүләргә хәтле йөриләр. Инде безнең Шаян ТВ-дан сезгә кичкенә генә бүләкләр һәм шундый теләкләр. Сезнең балаларыгыз үзегезне әлбәттә һичшиксез узып китеп, алар белән горурланып яшәргә язсын дип, без инде сезнең белән сау булашабыз һәм киләсе очрашуларга кадәр дип теләп калабыз. Sağ olun.